Исән Серік абай. Сәлем Арслан, сәлем. Сіздің күнлеріңіз нешік күті? Күнлерім біздің енді әзірліктен башана. Өзі біздің театрға барабыз. Ертеңгі репетиция бола екен, біз сағат 10-да енді 11-де енді театрда. Бүгін мәселен Дәрсе ғибраты театры спектаклі болды бүгін. Мен қазір сол спектакльден келем. Әлі біздің әлі бітерге де үлгірмеген еді. Өзі біздің үзіктің ұяттарын да сізге шаптым. Һәм шулай ук мен қазір кире театрға қайтам, чөнки анда біздің мәңгілік боран спектаклі болacak. Менә сіз сұрап еттіңіз бит, ничек көнегез үтә дип. Бош вакытларында мен улым белән бергә өйдә, без аның белән урамда. Бүген дә әти өйдә калды дигән иде. Мен улым булдыра алмыйм, эшем бүген тыгызрак. Шуңа улыма сәлам итеп калам. Шулай ук хатыныма да, алсыга да бик зур сәламнар сезгә. Әзгенә дигәндә тавыш чыкса, шылт ләктиреп ала иде. Нәрсәне дә әйтә алмыйсың икән? Урманга кир дә кычкыр. Дусларым, сагынып кайттым. Һәр биргән рольне без көтүп кенә алабыз. Сәлем, эфирда қалеп тапшыруы. Бүгін бізде қонақта Камал театр артисті Ирек Кашапов. Исәнмесез. Ирек Кашапов башта театр училищесында, аннары Казан мәдәният институтында Фәрит Бикчәнтәев курсында белем алган. Хәзерге вакытта аның уенын Камал театрының Мәхәббәт ФМ, Киләява, Гыргыри кияүләре һәм башка спектакльләрендә күрергә мөмкин. Ирек абый, сіз шук бала идегезме? Олаларда нәрсә өчен элеккәне булды? Шук малай. Билгеле, бәлеге чакта әзрәк кенә булгандыр инде. Әйтик, менә без кунакка йөридек атна сайын Мөслим районына бабай белән бигә. Бабай безнең теге әзрәк җинабрак инде ошайтты. Аны шибенеп торган шундан тора иде. Читтә генә. Бер шунда без кунаклар җыелгач инде, балалар күп бит инде. Атна сайын кайтабыз кунакка. Әзгенә дигәндә тавыш чыкса, шылт ләктиреп ала иде. Шунда тоттан без тына идек инде. Кыш көне инде ничектер әйтик этләрне чыкындыра идек тә. Һәрбер авылда балаларның этләре бар, ишек алларында. Шуларны тартып чанада шоп йөридек. Шул шоклагандыр инде. Җигепме? Алар тартайдымы? Тартай. Без дә кичкенә генә анда беренче класс балалары. Jüri yolgaş edeyin tizrek, benim işke gidesin var bey. Nəstən idəsin var? İşke gidesin var deyim, ebedke gene kayttım. Nəstəb qaytdın deysən? Olup kaytmadım indi, Tuhtələ. Onu uşaqqa qoratıp etəsin də etəsin. Qoyab parasın sözün. Актер булам дигәч, әти нигез миңа ничек карады? Мин гомумән башта әди кебек агроном булып эшләмәкче идем. Үскәч, хыялда шул бар иде. Инде Хыялда шул булганда, әмма син 3 яшьтә чыгып җырлагансың. Әйе. Әтиң гармунда уйнап. Әйе. Нәрсә җырлаган идең син инде? Бер генә минутка. Ул 3 яшьтә булды. Яңа елда. Мин чыгып бастым каушым бит инде. Менә бүгенгедәй хәтерлимәсен. Кулда микрофон, әти кар кызы, безнең ул бухгалтериядә эшләйде бу авылда. Әти хромка белән басты Хрида, мин бер генә минутка җырлап бетердем, баш идем, кичне кулча булар булды. Шуңа бу минем дебют иде.
бик дулкынландырган вакыт иде минем. Шуннан соң инде сәхнәгә һәр даим мине чакыра башладылар. Концертларга, әйтик, авылда. Әйдә шул бер генә минутканың 1-2 юлын гына булса да. Бер генә минутка барсында онытта, киләле яныма. Бер генә минутка барсында онытта, киләле яныма. Ягымлы карашың, кояштай карасың, сагыштан әрнегән яныма. Ягымлы карашың, кояштай карасың, сагыштан әрнегән яныма. Гастрольләргә дә йөргәнсез икән, анда ансамбль оештырып, авылда анда бик мәдәни шундый тормыш кайнап торган Саклау башта. Саклау башта, Сарман районында бик әле без күрше авылга күчеп киттек. Сарман районы Саклау баш авылыннан әйтик Александровка авылына. Анда да бик күп концертлар оештырдык біз. Төрле авылларга йөрик, районнарга йөридек. 11 классны битергәндә әйтәм, театральный училищега барып карыйк әле. Ничегрәк булыр микән? Мин анда киттем, әтияни белән инде без бардык, машина белән килдек Казанга, кирдек, апрель айы иде. Инде уже абитуриентларны җыя башлаганнар, барлый башлаганнар. Безнең иң беренче булып Әмир Камалиев каршы алды. Әмир Камалиев ул безнең мастер иде. Сез иң бәхетле кешеләр ди Әмир Камалиев. Әгәр дә менә шушы театральный училище укырга кирсәгез, театрда эшләсәгез, сездән дә бәхетле кеше булмаячак. Карасен, ничек шулар икән. Безне алар ничек җәлеп иткәннәре күрсәгез, сез Һәм шуннан соң син дөрескә чыктыңмы син Әмир абыйның сүзләре мәрхүм? Дөрескә чыкты. Дөрескә чыкты, син хәзер бәхетле. Беләсеңме, кайчан киләбез? Кайчан? Кайчан киләбез? Кая? Монда. Ни? И пешмагына. Кайчан? Монда. Иде. Белми. Иде. Белә. Ка. Ка. Нәстәди? Кышка. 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 Юк, мин. Җегетләр. Менә җаным мин кайттым да, принимай. Ассаламу алейкум, хош киләсең. Ва алейкум ассалам. Ва! Bunlar kimler? Bular senin yanak tübünden şilek tübü yasıy turgan kişiler. Siz beni nişetesiniz. Nişe'de nişetemiz. Atı bitiremiz. Tırtı! Adasız! Karavun! Жігітлер, сені қар менің емді кішілісік қалтырма кыз, а? Sayfa hayda at. Tabii. Haydi haydi. Bismillah'ını oku. Seyfullah abzı. Belki kaldırasız indi. Hayır. Gidelim bunda. Atıp bulmayıp patron bitti. Bir-iki söz генә әйтеп китәле, бик яраткан ролемне Бик яраткан ролем иде, бик яраттым. Бу рольне миңа эшләргә дә ярдәм итте Радик Бариев үзе. Фәрит абый куйды бу спектакльне. Бик кызык иде үзе безгә дә егетләр белән бергә эшләве. Күрәсез, аны Искәндәр Хайруллин, Минвәли абый, Фәнис абый, алар да бер банда килеп керәләр. Бик кызык. Бу спектакльне бик сагынып искә алалар, бик күп кеше менә. Яшьләр дә, алалар да, мин үземнең әбиләрне дә алып килдем, аны менә яшьләр дә, менә яшь йөрәкләрне сагыналар. Бик яхшы спектакль. Бик күңелле, бик кызык спектакль. Һәр чыккан сайын яңа шул әйтик Галимҗан элек уйнаган түгел, яңа Галимҗан булып чыга иде. Һәр вакыт менә яңа Галимҗан булып чыга иде.
Ирек абый, Әйе. ирек сезнең өчен нәрсә ул? Һәм кайсы чиракта ирегегезнең шикле икәнен аңлыйсыз? Әнә үзең генә каласың бит. Тик бүлмәдә. Үзең әнә нинди эшләмәгән эшләреңне, эшлисе эшләреңне әйтик менә кеше алдында да әйтә алмаган сүзләрне менә ничектер әйтәсе килә. Менә әйтәләр бит, мин үзем дә ишеткәнем бар. Нәрсәнедер әйтә алмыйсың икән, урманга кер дә кычкыр. Менә шунда син, менә урманда син, болында иреклесин. Анда менә җәй көне чыгам мин болынга, әйтик менә көтү көткән дуслар белән быел җәй рәхәтләнеп кычкырып җырлыйсың. Анда суда кыйнасың, анда җырлыйсың да, анда биеп тә җибәрәсең. Иң күңелле чаклар. Менә мин шунда үземне менә авылда әйтик, яшеллектә ирекле итеп хис итәм үземне. Безгә интернеттан килгән сораулар да бар иде. Арслан. Є сорауларыбыз бар. Ирек абый, иң кадерле һәм иң истә калган бүләгегез нинди булган? Зәңгәр шәлне уйнаганда, әйтик инде, миңа алып чыктылар кружка. Ул поклонда инде баш игәннән соң кружка, булатка. Анда Ирек Кашапов һәм безнең битлекләр. Театрның битлекләре бар бит, елмайган. Шундый битле менә ул матур эшләнгән, картинкада эшләнгән, менә иң истә калырлык бүләк бирә шул булды. Кружка. Ой, әйдә син дә безгә бүләк ясады, Ирек. Мин шундый яратам Сәйдәшне музыкасын Булаттан кыска гына бер җирен, Булатның үзең яраткан. Мин Кыраурман сахнасын яратам, син үзең теләгән җирен җырла. Мәсәлән, беләм булган җир булса. Башын. Дусларым, сагынып кайттым. Дусларым, ерак илләрдән, шахтерлар, батыр егетләр. Дусларым, сәлам әйттеләр, матур кызларга, якын дусларга. Син дә кыдаша, өлешсез калма. Анда юк урак, анда юк сабан, анда икмәгене алалар сатып, эшчеләр санын, номерлар тагып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Булат кайткан, бүләк алып кайткан, сабан җилем кайдан сизгән аян. Кечкенә чактагы мәхәббәт тарихыгыз белән бүлешегез әле. 3нче класста булды ул. Саклау авылында. Ә ул кыз мине белән бергә утырды бер партада. Матур идеме? Матур иде кичәләр. Үзенә әйтмәдеңме? Әйтмәдем. Беренче мәхәббәтем хәзер минем хатыным. Ул Алсу Хуҗина. Беренче кайчан гашык булдың? 11нче елда Зәңгәр шәлнең премьерасы алдыннан. Кичә булды, хәзер төгәл әйтә алмыйм инде кичә. Кием күтәреп килгәне хәтерлим, минем гримерка кашына үтеп китте дә, ул сорады, миңа кая керергә дип, кеше зал дип, мин күрсәттем юлны. Асан Люция ападан сорадым, әйтәм, нинди кыз ул? Иң кызыгы, без икебез дә бер районнан, һәм ул минем күрше авылдан булып чыкты. Бәт кызык. Хәзер бер бирем сиңа. Хәзер монда син уйнаган спектакльләрдән өзекләр булачак. Әмма башта тыңлаганда, анда синең тавышың бетерелгән. Һәм син үзең монда булгач, монда видео барачак, ә син аны үзең сөйләп уйнап барасың, яме? Беренче Зөбәйдәдән. Кергә мөмкинме? Гафу итегез. Без синең белән катамаранда йөрибез. Катамаранда, әйе. Хәзер вариант тыңлыйбыз. Әйтә чыгып керәбез дигән дөрит. İmtihan alından biraz başlı yol ittirip verebiliriz. Eydep falan böyle yaşayalım. Andayken. Ezrek, katamaranda yürüyün. Zaten böyle ezikliğimizi yiyelim. Kavgata bak parımız. Süper. Eziklik onlardan kırış, yine kırış. 5 yıldan bizim radiklaşarsın. Aynamışını tutup 5 mutlu makşa alacaksın.
Ya Allah. Акчада гына менә эш. Менә эшләсәң, хатының белән Yorrat yaşadım ben. Хәдер вариант тыңламыз. Юк, сен дөрес әйттең бит. Шулаймы? Süper. Әсет Allah'tan тырыш, мине тырыш. 5 yıllar bizim врач алачаксың. Айнаушыңыз турап 5000 сум акча алачаксың. Beydi, iş akşadağına mı? Bir-birini yaratıp yaşasan, alaşıkta da cennet. Sarbi Jamal. Sarbi Jamal. Sarbi Jamal. Озагыраак сөйлөп, анда сәл жамаган дейм. Әле монда сикерәл ул. Минеке булачак. Мине чыгарып аламасам, тутам да салонда китәм. Минеке господский булачак. Минеке господский булачак. Ул киткәндә. Şıgarıp alamazsam mı? Şıgarıp alamazsam tutam da salonda gittim. Так, нәрсә монда? Сәрби Жамал. Мин сине шуклы шәүкә шикелле итәм. Мин сине алтынга күмәрмен. Алтынга күмәрмен шунда әйтә алам. Егетләр сез барыгыз чыгып торыгыз фәлән. Sen bir hurrıtma, zılama. Mina kilbire misini şuklu şavka şıkırlı gidermin. Misini altınlığa kömermin. Ирек абый, сезнең уйнамаган рольләрегез бармы? Кайсы рольдән баш тартыр идегез? Бер рольдән дә баш тартмасым. Андый. Һәр биргән рольне без көтеп кенә алабыз. Менә шушы спектакльдә уйнасаң иде дип, менә чыга бит распределение безнең тактада. Карыйсың, иң беренче күз шунда төшә. Юк микән, баштан изей башлыйсың үзеңне. Шунда булса, иясы да шунда бик зур сөйгенеш инде ул. Табышмак әйтәбез сиңа. Син табышмакны белсәң, син шул җавапны гына күрсәтергә кирәк булачак сиңа. Әгәр дә белмәсәң инде, катлаулырак булачак. Тимер ындыр табагында сырлы кибән утыра. Тимер ындыр табагында? Әйе. Сырлы кибән яра менә булай да булырга мөмкин. Сырлы кибән утыра. Нигә сырлысың? Бәлеш? Әйе. Мин бит ризык дип әле күз алдыма китермим. Монда бит нәрсәне күз алдына китерә кирәк. Ярар. Без бәлеш кенә күрсәтәсе булыр иде, әмма хәзер сиңа беләсең нәрсә күрсәтергә кирәк булачак. Миштән чыгып килүче бәлешнең эчке халәте. Кистиләр бәлеш. Менә тегәй бер башлар Башлар бәлешне. Менә бит. Әдәпле генә кодача тавыкларны ярата. Тавыкларны ярата. Әдәпле генә кодача тавыкларны ярата. Сезнең вариантлар инде. Миңа ашап китте дигән кыйнагын күрсәтергә. Әдәпле генә кодача. Бу инде бик җиңел инде бу балалар табышмалар кебек инде бу. Әдәпле генә кодача тавыкларны ярата. Мин ялгышам дип куркам инде хәзер сездән. Тавыклар үрдәкләрне ярата әле ул. Тавыкларны гына түгел. Әйдә, кемдә вариантлар бар? Төлке? Әйе. Ирек. Җавабны белмәдең, шуңа күрә сиңа төлкене генә түгел, биюче блогер төлкене күрсәтергә кирәк булачак. Биюче блогер төлке биюе.
Bir kevlerin de etmişsin, sen ilerlep kirgensin ahırı sen. Sen bu ilerlep kirgensin. Şimdi bir katmanlı sıralar. Başı 1, күзі 12. Başı bir, Күзі 12. күзі 12. Bu buraya yaşlı şey değil mi? Yok. 12. Күзі 12, күзі бар. 12 күзі бар. Başı 1, күзі 12. Şey değil. Ол сенде бар. Қазіргі вақытта хатта ол сенде бар. Biz onu көріп тұрамыз. Ол сенде қазіргі вақытта бар. Күзі 12? Күзі 12. Өзі 1, başı 1, күзі 12. Bu ne? Сағат. Бұлай елақ сағат көрсетірі керек болады, алайса әйді сағат кіна көрсетсің қазір. Сағат. Saat. Budilnik. Uyanmışsa çıkıp yıkırarsın sırası iyiden. Hey, şahsi işlerim var. Qo'snaqa biz birga boramiz. Ne? Meni mashinada. Bektim. Siz ular chiqqan daryoda boshdan o'zimizda tekshirib qaraylik. Shu. Nigani o'zimizda tekshirga. Onu Qozonga olib borib ko'rsatirga kerak. Ona Moskvaga. Babo. Siz. Sefimin Galimovich. Rahmat notazalışlar qarşı alğanınız üçün rahmat. Sen. Heye. Abuzar. Barmı rüşvetten dava degan maqalangni bastırır aldımdan. Birer jünlük kishi bilan ishlashtirmi yo'qmi? Yo'q. Sensatsiya. Sensatsiya bo'lash. Ani meni ruxsatdan boshqa chiqarishga yaramaydi. Rayon hokimiyati bo'laroq rayondagi sensatsiyalarning birinchi navbatda men bilirga tegish. Xalq tugal. Ирек, сен шулай айттың да, міне кішкене остағына қойда рөлде шықса сүйінесің деп. Шулай да бар бет енді артистің міне недер типтағы недиректор роль өнесі келі. Сен неше керек көз алдына недирект пьесада өнесің келі сенің таған. Бәлкі өнеп қарайсың келі міне. Қызық бет енді ол. Батыржанны ойнар едім. Шулай ма? Батыржанны ойнар едім. Бар енді бек көп енді қазір санап кетсең аларына. Әрбір артистінің өзінің өнесі келген рөлдері бар. Сандықы бар, не? Бар, әлбетте бар. Өнесі келген рөлдері. Ол аны сен айтмескен мүмкін. Әрбір актрисаны, әрбір актерінің өнесі келген рөлдері бар. Сиңа айдасы bir so'zim bor edi. Shulpanal shashaklar yaratmaymi ol? Yani yok indi yok nishlab yaratmasın. Kim yaratmaydi şeşek? Nendigina shashak bo'la gitma deb isida ketmay olib turadim. Shulaymi ne? Siz bilasizmi, o bit bizning ne? O bizning qanafirlar yaratar. Qana narsalar? Qana gvozdiklar. İkini. Ulla o gvozdiklar ya. Originalmi? Nostranno. Күліп көрсетелі. Сен шундай қызық күлесің спектакльлерде, әйді бір 3 түрлі күліп бір-бірсіне ұқшамаған хеште.
Ulan, siz buna öğreteler mi? Yok. Sen nişik repetisiyorsun özün, әлі sen özüne özü kelip çıkamış talant var Образдан mısın? шыға. Персонаждан образда келіп шыға. Жырлап эшләсәң, жырлап яшәрсең ди халык мәкале. Ул сезгә берәр ничек тура киләме, килешәсезме? Білесізме, мен бош уақытым былай екен, міне, әйтек міне шығам мен жырлайшақпын мен қазір. Машинаға бара отырғанша жырлайшақпын мен. Міне, іштен бөлінем екен, мен қар уақыт жырлайым. Жырламасам да, мен аны келе берем іштен. Яқшы атлар кирәкләй үтәргей қар урманны шыққан шақта кисіп алдым қош қайын айырылмайық досқайым. Ирек, сен айрылмайық досқайын деп жырладың да, әмі біздің айрылыр вақытлар келіп жетті, тапшыру ақырына яқынлашты. Шулай, бик тез Сен гел шулай жырлап ойнарға, өзің тілеген рольлерда жырлы-жырлы ойнарға yazsın, жырлы-жырлы ешерге yazsın. Рәхмәт сезгә. Келгенің үшін сіңа бик зор рәхмәт. Шақырғаныңыз үшін бик зор рәхмәт. Қалеп тапшыру бүгінге тамам. Иқтибарыңыз үшін рәхмәт. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ирек абый, сіз біздің тамашашылар белән хәзерге Камал театрында болған спектакль образы белән саулаша аласызмы? Килеп карарлык булсын. Сау болыңыз. Келесі шырашылай хәтлі. Сен мені ұзатып қоярсың енді, еме? Енді, әлбәтте. Онда білмеймін, онда сіздің лабиринт шекілді. Онда кірсен дегеннен шығасың дегеннен шекілді. Так, не, қая мұнда әттіге сіздің? Алып барушыңыз қая? Қая? Бик шәп болды бұл Ирек абый. Сіз образларға бик тиз кірәсіз. Рәхмәт, Раслан. Хөрмәтле тамашачылар, сезне үзебездә Галиәсе Камал театрында көтеп калабыз. Дуслар, без сезнең белән саубуллашабыз. Хушыгыз. Пока-пока.